Шәүкәт Галиев Пәрәмәч Бүген минем туган көн, Бәйрәм була торган көн. Сорады әни иртән. Нәрсә пешерим икән? Пәрәмәч. Диде әти. Бәлеш, диде дәү әни. Ә мин киттем камырга, Ашханәдән алырга. Әнкәй кисәтте мине. Кайтканда ашык. Диде. Чыкмасын ташып. Диде. Карадым камыр алгач, Сатучы үлчәп салгач. Савытым тулар-тулмас, Ташымас, берни булмас. Гәҗитләр карый-карый, морожный ялый-ялый, киттем кайтыр уңайга. Утырдым трамвайга. Шулай кайтып килгәндә, инде җитәм дигәндә, артканнан арта барып, камыр чыга кабарып. Тиз генә этәм-төртәм, савыт эченә кертәм. Ә камыр гүя тере, килә дә чыга кире. Ул үзе шундый үзле, үзе шундый үз сүзле, төрткәләп тутырсаң да, өстенә утырсаң да, мөмкин түгел тыярга, капкач каплап куярга. Яңа берет жәлен жәл, Калмады бүтән әмәл. Салдым камырны өзеп, Ул чыга һаман сөзеп. Авырайды чалбар да, Кесәләр тулы бар да. Анда да бит кабара. Трамвай килеп җитүгә, Тотындым мин чабарга. Бар җирдән камыр ташып, Торам башымны кашып. Ишек төбендә басып, әйтә алмыйча берни, бот чабып куйды әни. Пәрәмәч. Диде әти. Бәлеш, диде дәү әни.